Исәмсіз эфирда шершенбі күні яңалыклары студияда Роза Хабибуллина Олғатыба койбір темалар турында. Шолыда жүйеулі кишулері орташақ. Алар қойда бұлыр һәм қойшан қойылыр, бұл хақта толырақ Лейсан Ханова. Собыларға бірінші күннерден үкненді прививкалар тиеш вакцинацияға иқтибарны ортырыр үшін перинаталь өзекті махсус акция узды. Шәһәрдәшләр эшче һөнәрләр чемпионатына әзерләнә. Техник күлиятте Татарстанның җыелма командасы дөнья күләм стандартлар буенча имтихан тапшырды. КамАЗның юбилей йылында машиналарын проспектларда калдыручы автомобиль йөртүчеләр белән көрәш тагында катгыйланачак. Бу хакта юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча комиссия утырышында сүз булды. Башкарма комитет җитәкчесе Ринат Абдуллин аеруча проблемалы урыннарны билгеләп үтте. Исемлектә Хади Тохташ җиңүнең 40 еллыгы Татарстан урамнары һәм Сарман тракты. Моннан тыш шәһәрдә өстәмә җәяүле кишүләре дә ясаячаклар. Алар кайда булыр? Лейсан Ханова дәвам итә. Ел башыннан Шолыда барлыгы 100дән артык юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 2 кешенең гомере өзелгән. Инспекторлар сүзләренә караганда, шәһәр урамнарында барлыгы 22 урында авариялар бигрәк тә еш була. Бүлек башлыгы Радик Кадиков сүзләренә караганда, быел юлларның торышыннан зарланучылар кимегән. Шулай да ул беренче чиратта каралырга тиешле урыннарны да билгеләп үтте. Однако есть участки, требующие срочного ремонта. Это дорога-дублер на проспекте Вахитова со стороны 53-го комплекса. К сведению, в прошлом году этот вопрос также уже поднимали. По улице Усманова практически на всем протяжении транспортный проезд. Бүгінгі авария еш була торган урыннарда чаралар планы расланган. Башкарма комитет вәкилләре катнашында оештырылган комиссия өстәмә җәяүле кишүләре булдыру кирәклеге турында карарга да килгән. Алар Тукай яр буенда төзүче стадионы янында Раскольников урамы һәм Халыклар дуслыгы проспекты киселешендә булачак. Дополнительно по результатам объезда было принято решение о переносе остановки общественного транспорта на улице Ахмедшина, направленные на дополнительное рассмотрение обращения по организации остановки общественного транспорта на улице Хади Такташ в районе переулка Садовый и на улице Авангардна. Юлларда иминлекне тәэмин итү максатыннан проспектларда автомобильләр калдыручылар белән дә эшне көчәйтәчәкләр. Быел 5 меңләп шәһәрдә җаваплылыкка тартылган инде. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк. Мәйдандагы ресторан янына да машиналарга туктап торуны тоючы юл билгесе куячаклар. Ел әйләнәсе анда автомобильләр була диде Башкарма комитет җитәкчесе Ринат Абдуллин. Лейсан Ханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Вакциналарның көче бар. Бүтін дөнья иммунизация отнасы быел шундый девиз астында уза. Шараларның максаты гомер буена уздырылырга тиешле вакциналарның файдасы турында халыкка җиткерү. Кама балалар медицина үзәгендә сабыйлары тугач прививка ясаткан әниләргә бу хакта сертификатлар, яшел тасмалар тапшырдылар. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Камовичлар гаиләсендә шатлыклы вакыйга көтеп алынган кызлары Викторияны каршы алалар. Кызның әти-әнисе алдан ук прививкалар турында мәгълүматны өйрәнеп, вакциналардан баш тартмаска дигән карарга килгән. Мы считаем, что да, прививки обязательно нужно делать. В наш современный век, кто знает, как дальше ситуация сложится. Поэтому мы за прививки. Нас растили на прививках, и мы своих детей тоже растим на прививках. Бала туу йортуннан чыкканчы ук сабыйларга гепатиттан һәм туберкулездан прививкалар ясыйлар. Бу әниләре ризалыгы белән башкарыла. Вакциналардан баш тартучылар да бар. Табиблар бу мәсьәләгә җитди карый, прививкадан баш тартыр алдыннан яхшылап уйларга киңәш итә. Имеются показания и противопоказания для прививок. Конечно же, ребенок должен быть обязательно осмотрен врачом-специалистом, в частности неонатологом. Есть определенные медицинские отводы, и это все очень строго соблюдается. И мы предупреждаем маму, говорим, для чего делается прививка, каково состояние ее ребенка. В день прививки обязательно ребенок также подлежит осмотру. Белгечләр ахырдан сәламәтлеккә зыян килмәсен өчен табиблар киңәшен төгәл үтәргә куша. Әти-әниләргә прививкалар турында сертификат тапшыралар. Барлык мәгълүматны сабый күзәтеләчәк поликлиникага җибәрәләр. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдәшләрне велосипед урлау очраклары ешаю турында кисәтәләр. Соңгы 3 айда 8 велосипед урланган. Узган ел шул ук чорда урлаулар теркәлмәгән. 2018 елда Чаллыда яшәүчеләрдән велосипед урлау очраклары буенча 57 гариза кабул ителгән. Полиция хезмәткәрләре 13 җинаятны ачыклаган. Урланган велосипедлар законлы хуҗаларына кайтарылган. Хукук саклау органнары мондый җинаятлар саны артыр дип фаразлый. Гадәттә караучысыз калган велосипедларны йорт подъездларыннан һәм балалар мәйданчыкларыннан, сәүдә
һәм көңіл ашу үзәкләреннән урлыйлар. Полиция хезмәткәрләре велосипед хуҗаларына транспорт чарасының техник паспортына оның идентификацион номерын кертергә кирәк ди. Сатучы номерның кайсы детальдә булуын күрсәтергә тиеш. Ике тәгәрмәчле транспорт югалган очракта полициягә оны эзләп табу җайлырак булачак. Дөнья стандартлары буенча имтиханнар тапшыралар, эшче һөнәрләрнең милли чемпионатына әзерләнәләр. Поташов исемендәге техник көллие Татарстан җыелма командасының кайбер катнашучыларын һөнәри осталык буенча ярышларга әзерли. Анда Россиянең иң яхшы командалар катнашачак. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Билгеле бер вакыт эчендә экспертлар күзәтүе астында студентлар практик бирим башкара. Бүген автомеханика техникумның 3нче курс студенты Ильяс Лотфуллин двигатель җайланмасы модуле буенча имтихан тапшыра. 2 сәгать эчендә двигательне сүтеп җыярга, эшләгәнен тикшерергә кирәк. Шушы колледжга килдем, үземнең белемнәремне күрсәтергә. Авыр түгел инде, уксаң, белсәң, җиңел. Имтихан өчен билге җыйган баллар саны буенча куела. Студент үз эшен вакытында күпме кимчелекләрен таба машинаның, ватылган җирләрен, әлеге двигательнең күп ясалмаган, куелмаган өлешләрен таба, ул безгә әйтә, хәбәр бирә һәм без инде билгелебез. КАМАЗ заводының уку корпусында һәм техник көллиятенең башка аудиторияларында һөнәри осталык милли чемпионатына әзерлек бара. Студентлар сәнәгать робот техникасында һәм авыр йөк машиналарына хезмәт күрсәтүдә көч сынаша. Милли чемпионат җиңүчеләре илебезне World Skills дөнья чемпионатында тәкъдим итәчәк. Ул дөньяның 60-тан артык иленнән яшь профессионалларны җыячак. Ярышлар августта Казанда узачак. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Быелгы Габдулла Тукай премиясының кемнәр алачагы мәгълүм. Бу хакта рәсми булмаган чыганак белдерде. 16 кандидаттан 6 кеше сайланган. Булар рәссам Надир Әлмиев, җырчы Айдар Файзрахманов, Камал театр артистлары Люция Хамитова, Радик Бәриев, Искәндәр Хайруллин һәм язучы Тәлгат Галиуллин. Рәсми мәгълүмат Тукай бәйрәме алдыннан игълан ителәчәк. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Мечтаете о собственном доме в Сосновом Бору на берегу Камы? Земельные участки с коммуникациями в Тарловке. Каждому покупателю в апреле проект дома в подарок. Беспроцентная рассрочка от застройщика. Приглашаем на выставку-ярмарку «Зеленые недели. Садовод Закамья» с 24 по 30 апреля в выставочный центр «Экспо Кама».